الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең чиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау вә олуглауларыбыз булсын. Җир һәм күкләргә Аллаһның рәхмәте булып килгән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа хакка тукатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләдән тиешле тәкъвалык белән куркыгыз. Аллаһыга тәкъва булыгыз, ягъни әмерләрен тиешенчә үтәгез, хәрамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хозурына кайтудан сакланыгыз, диде. Шулай ук, газиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә Әл-Имран сүрәсенең 28 нче аятендә безне Аллаһыга ялварып, дога белән мөрәҗәгать итергә өйрәтә һәм үзенең шушы сүзләрен китерә, Аллаһуммә, йә Аллаһ, Мәликәл мүлк, Син бөтен патшалыкның патшасы. Бөтен булган галәм, галәм эчендә булган һәрбер байлык, һәрбер дәрәҗә, һәрбер мөлкәт, Аллаһы Тәгаләнең кулында. Аллаһ Мәликүл Мүлк, бөтен патшалыкның патшасы булып тора. Тү'тил мүлкә мән тәшә. Һәм Аллаһ Тәгалә үзендә булган патшалыктан бүлеп бирә кемгә тели шуңа. Без беләбез, җир өстендә патшалар бар. Түрәләр, җитәкчеләр бар. Кайсысыдыр патша дип атала, кайсысыдыр император дип атала, кайсысыдыр фиргаун дип аталган, негус дип аталган, кайсысыдыр президент дип атала, кайсысыдыр губернатор һәм башка һәм башка. Аллаһ Тәгалә Әгәр дә кемгәдер тели икән, ул үз патшалыгыннан бүлеп аңа бирә. Шуңа күрә кемдер үз тормышында бөек дәрәҗәгә ирешсә, ул белергә тиеш, аңа бу дәрәҗәне Аллаһ биргән. Һәм ул белергә тиеш, Аллаһы Тәгалә аңа бу дәрәҗәне биргән кебек, Аллаһ аннан бу дәрәҗәне кире тартып та ала ала. Шуңа күрә аятның дәвамында Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ту'тил мулкә мән тәшә вә тәнзи'ул мулкә миммән тәшә. Син кемгә теләсәң, аңа патшалыктан бүлеп бирәсең, Ә кемнән теләсәң, тартып аласың. Кире аласың. Ва туиззу мән тәшә. Син кемне телисең, аны күтәрәсең. Аңа көч, куәт, гыйззәт бирәсең. Ты возвеличиваешь того, кого пожелаешь. Ва тузиллю мән тәшә. И ты унижаешь того, кого пожелаешь. Аллаһ күтәрә, Аллаһ төшерә. Аллаһ дәрәҗә бирә, Аллаһ хурлыкка төшерә. Һәм менә бу аяттан без беләбез, Аллаһы Тәгалә аерым шәхесләрне дә, аерым милләт, аерым халык, аерым дәүләтләрне дә Аллаһ күтәрә һәм Аллаһы Тәгалә аларны төшерә. Вә һәрбер дәүләт, һәрбер гыйззәт, һәрбер көч ул безгә Аллаһыдан булган сынау булып тора. Кемдер ул сынауны үтә. Ә кемдер шушы Аллаһ биргән дәрәҗә белән, Аллаһ биргән дәүләт, Аллаһ биргән мал, мөлкәт, акча, байлык белән аның акылы китә. Һәм ул шушы Аллаһ биргәнне хәерле эштә кулланасы булсын, кулланасы урынга җир өстендә золымлык кылырга керешә. Башкаларны сыта башлый. Башкаларны хәләк итә башлый. Минем көчем барыгызга да җитә дип шапырына, масая, ләкин ул белми. Аллаһы Тәгалә аны шушы байлык, шушы дәрәҗә белән хак юлдан адаштыра. Кешелек тарихында атабыз Адәмнән башлап бүгенге көнгә кадәр һәм бүгенге көннән башлап кыямәткә кадәр киләчәк килгән иң бөек патша ул Сөләйман галәйһиссәлам. Әйе, җәмәгать, моннан ничә мең ел элек яшәгән Сөләйман пәйгамбәр, царь Соломон дип тә руслар әйтәләр. Аның кебек патша Сөләйманга кадәр булмады. Һәм дөнья беткәнче дә андый бөек патшалар җир өстенә килмәячәк. Һәм Аллаһ Тәгалә иң бөек патшаны үзенең пәйгамбәрен сайлады. Менә, диде, ничек булырга тиеш ул чын патша дип безгә Сөләйманда үрнәк күрсәтте. Һәм Сөләйман галәйһиссәлам, беләбез, аның атасы Давыт патша иде. Ул мирасны әтисе Давыттан алды, царь Давид дип әйтәләр. Һәм ул Аллаһы Тәгаләгә дога кылып ялварды, Я Раббым, бир син миңа шундый патшалык, диде, миңа кадәр дә, миннән соң да мондый мисалны тарих белмәсен, диде. Чтобы в истории ни до меня, ни после меня, чтобы таких царей не знали. Һәм Аллаһ аның догасын кабул итте. Сөләйман алейхиссәлам. Сөләйман патша Аллаһы Тәгалә аңа зур байлык бирде. Аллаһы Тәгалә аңа зур гаскәр бирде. Чөнки җәмәгать ничә мең ел үтте, ләкин һаман дәүләтнең көчен аның гаскәренә карап бәялиләр. Шуңа күрә бүген дә зур дәүләтләр башкалар каршында үзләренең гаскәрләрен күрсәтеп, танкларын, самолетларын, ракеталарын күрсәтеп горурланалар. Кайвакыт бармак яныйлар, бездә аның ядерный оружиесе дә бар. Шуңа күрә заманалар үзгәрә, ләкин шул ук кагыйдәләр кала. Сөләйман галәйһиссәламгә Аллаһы Тәгалә өч төрле гаскәр бирде. Берсе аның кошлар иде. Аңа кирәкми истребительләр. F-16-лар башкалар аңа кирәк булмады. Аның кошлары булды. Беспилотниклар да шулар иде. Истребитель, разведчиклар да бөтенесе шулар иде. Бомбаны да шулар ташыды. Шуңа күрә бер гаскәрнең өлеше аңа кошлар хезмәт итте. Кая кирәк, нинди информация кирәк, нинди разведка кирәк, виза да кирәкми. Бәреп тә төшермиләр, сизмиләр дә. Форточкасыннан керде Белкисның. Өйдәге бөтен обстановканы өйрәнеп кайтып бөтенесен сөйләде. Шуңа күрә аның гаскәренең бер өлеше кошлар. Икенче өлеше кешеләр булды. Өченче өлеше җеннәр иде. Күзгә дә күренмәгән. Көч-куәтләре безнең акылыбызга да сыймый торган гыйфрит, җеннәр, яшь җеннәр иде. Һәм ул җеннәрнең көчен беләсең килсә, Сөләйман белән Белкис киссасын укы. Билкыйс үзенең патшалыгында зур тәхетен, Ибн Кәсир әйтә, чип-чиста алтыннан иде ди, трон Билкыйса. Принцесса Сабицкая дип атала рус телендә. Менә шушы Билкыйсның, әйтәләр, аның тәхете утыра торган, ул чип-чиста алтын иде, слиток. Энҗе мәрҗәннәр белән бизәлгән. Ибн Кәсир әйтә, ул хәдистә түгел, ләкин тәфсирдә килә, бер якка ул 40 терсәк иде, ди, икенче якка 80 терсәк иде, ди. Размеры 40 на 80 локтей. Шуңа күрә метрлары белән чагыштырсаң, ул башка сыймаслык зур тәхет булды. Шуны җиргә казып бәйләп киттеләр. Охрана куеп, служба безопасности. Һәм ике айлык җәяүле юл иде, ат белән бара торган. Менә планеркада Сөләйман әйтә, гаскәрне җыйган да әйтә, Кайсыгыз алып килә ала, ди, аның тәхетен, ди, ул монда килеп җиткәнче, ди. Шуннан соң арадан җен тора, Гыйфрит. Син, ди, урыныңнан торганчы, аның тәхете синең каршыңда басып торачак. Син урыныңнан торганчы, дип, карагыз. Үтте ничә мең ел, бүген бармы шундый самолетлар? Бармы шундый бүген транспортлар? Әллә кайдан күтәреп шуны китерергә, 20 метрга, 30 метрлы чип-чиста алтынны күтәрә торган бүген дә юк. Булмаячак та ул. Ләкин Сөләйман өчен бу бик озак булды. Шуннан соң адәмнәрдән булган Асаф ибн Бархия дип әйтелә. Нәрсә диде? Ул торды да әйтте, Патшам, диде, күземне ачып йомганчы каршымда торачак, диде. Тегесе слишком долго, урыннан торганчы, диде. Карагыз, нинди гаскәр! Карагыз, нинди көч! Хәтта кешедә булган көч җеннекеннән зуррак булып чыкты. Күзеңне ачып йомганчы каршыңда торыр, диде, күзен ачса, каршында тора. Ничә айлык юл барырга кирәк, апкайтырга кирәк, служба безопасностьны үтәргә кирәк һәм каршыга китереп куярга кирәк. Шуңа күрә Билкыйс килгәч, ул аны таныды. Таныйсыңмы дигәч, ләкин тануын әйтмәде. Минекенә ошаган инде, диде. Чөнки аның башына сыймады, ничек минем, мин килеп җиткән, мин киткәндә калдырган идем бәйләп, охрананы куеп, сакны куеп, мин килгәнче килеп җитә. Менә шундый аның булды гаскәре. Менә аның бер җене шундый көчкә ия иде. Һәм Сөләйман галәйһиссәлам үзенең шушы гаскәре белән идарә итте. Бер ил аңа каршы чыга алмады. Бер дәүләт аңа баш күтәрә алмады. Чөнки бөтенесе бер Сөләйман белән көч белән ярамый сынашты. Сөләйман бөтенесен җиңә иде. Шулай ук беләбез, Сөләйманның тагын бер могҗизасы дип әйтәбез, ул кошларның, ул җеннәрнең, ул хайваннарның, хәтта кечкенә бөҗәкләрнең телләрен аңлады. Ул аңлый иде аларның телләрен. Һәм көннәрдән бер көнне без моны Коръәни Кәримдә, сүрәләрдән укып беләбез, Сөләйман галәйһиссәлам үзенең гаскәрен җыеп, сәфәргә кузгалды. Һәм чүл буйлап барганда алар килеп җиттеләр кырмыскалык, кырмыска аланына, Долина муравьев дип әйтелә. Һәм шул вакыт Сөләйман үзенең гаскәрен туктатты. Ни өчен? Чөнки ул каршыда кырмыскаларның шаулаганнарын ишетте. Шуннан соң Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә шушы кырмысканың сүзен безгә аятьтә китерде. Кырмыска нәрсә диде? Әйюһән нәмлә! Шушы кырмыскаларның кечкенә генә патшасы, аларның да үз патшасы бар икән, үз дәүләте бар икән, үз җире бар икән. Ул сикереп торды да, Сөләйманның килгәнен ишетеп, кычкырды бөтен тавышына, Әй, кырмыскалар! диде. Тизрәк ояларыгызга кереп качыгыз, диде. Чөнки Сөләйман гаскәре белән килә, безне күрмичә таптап китәчәк, диде. Чөнки кырмысканы кем күрә инде? Без күрәбезме әллә, Сөләйман булмасак та? Без дә күрмибез ул күп кырмыскалар. Шуңа күрә Сөләйман, галәйһиссәлам, аның гаскәре белеп, патша кырмыска тизрәк халкын качыгыз. Ул аларны якларга, сакларга тырышты, чөнки аларга каршы сугышып булмый, әмма алардан качып өлгерергә була, үзенең дәүләтен, халкын саклар өчен. Кечкенә патша кемнән курыкты? Кырмыска патша курыкты үзләреннән өстен, көчлерәк булган патшаның явызлыгыннан. Чөнки, җәмәгать, көчле патшалар үзләренең көчле дәүләт, көчле армияләрен, гаскәрләрен күреп, үзләреннән түбән халыкларны күрми башлыйлар. Алар аларны үзләренең аяк асларына салалар. Шулай иттереп, җәмәгать, күпме дәүләтләр үз мәнфәгатьләрен кайгыртып, үз кайгыларын кайгы итеп күреп, юлда очраган, аркылы чыккан кырмыскаларны сизми дә сытып китәләр. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Хак Тәгалә менә шушы урында ни өчен бу кыйсса кешелек тарихында булган шушы очрак Коръәндә үзенең урынын алды. Коръәндә теләсә нинди кыйсса юк. Иң хәерле, иң гыйбрәтле һәм безгә тормышыбызда иң зур дәресләр бирә торган кыйссалар кайда? Коръәндә. Ләкин безнең бәлабез кайберләрен без аңлый алмыйбыз. Аллаһ безгә ачмый әле, гыйлемебез җитми, аңыбыз җитми. Менә бу кыйсса җәмәгать. Ике патша очрашты. Берсе кем? Ул, ул көнне түгел, ә кешелек тарихында булган иң көчле патша, иң көчле гаскәр. Икенчесе кем? Дөньяда булган иң зәгыйфь патша. Кырмыска. Иң зәгыйфь дәүләте белән, үзенең кечкенә кырмыскалары белән. Менә шушында җәмәгать күрештеләр ике патша. Ләкин Аллаһ Тәгалә шушы вакытта Сөләйманны туктатты. Һәм Сөләйман гаскәрен туктатып, кечкенә патшаны тыңлады. Аның вәгазен тыңлады. Хәтта пәйгамбәр Аллаһы Тәгалә Коръәндә нәрсә ди? Сөләйман шушы кечкенә патшаның кайгырып кычкырганын ишетеп, елмаеп көлде ди. Көлеп куйды. Ул аның белән сокланды. Ул аннан гыйбрәт алды. Кара әле ди. Шушы кечкенә генә патша ди, бөтен көченә кычкыра ди, тизрәк, тизрәк качыгыз, исән калыгыз, сезне бит хәзер һәлак итәләр дип, үзенең дәүләтен саклый ди, үзенең халкын саклый ди. Ә үзенә сорау бирде, ә мин үземнең дәүләтемне шулай кайгыртам микән? Минем халкым миннән шундый рәхим-шәфкать, шундый борчылу-кайгыру тоя микән дип, Сөләйман шушы кечкенә патшаның вәгазеннән зур гыйбрәтләр алды. Һәм үзенең шушы зур көче, зур гаскәрен күреп, Аллаһка шөкер итте. Беркайчан Сөләйман, Бу минем дәүләтем, бу минем акылым, бу минем булдыклыгым дип беркайчан да әйтмәде. Хәтта Билкисның тәхете килеп басканнан соң Аллаһыга дога кылды. Я Раббым, диде, бу синең миңа булган рәхмәтең, диде. Син мине сынау өчен бирдең шушы көчне, диде. Мин сиңа шөкер итәмме, әллә рәхмәтсезлек белән көферлек кыламмы, дип Аллаһыга дога кылды. Шуңа күрә Коръәндә дә кем Аллаһы Тәгалә шушында Сөләйманның кечкенә патшаны күргәч догасын әйтте. Әй Раббым, диде, миңа, минем ата-анама кылган рәхимлегең өчен сиңа шөкер итүне һәм сиңа, син разый булырлык изгелекләр кылуны миңа насыйп ит, диде. Миңа шөкер итергә язсын, диде, һәм рәхмәтең белән мине изге бәндәләрең җөмләсеннән кыл, диде. Әйе, җәмәгать, менә бу кыйсса, ул ничәдер мең ел элек булса да, ул дөнья беткәнче дәвам итә. Дөнья беткәнче җир өстенә патшалар киләчәкләр. Дәүләтләр төзеләчәкләр. Ул дәүләтләр үзләренең гаскәрләрен җыячаклар. Һәм дөнья беткәнче менә бу һәрбер дәүләт өчен зур сынау булып тора. Ул, үзенең көче-куәте белән масаеп, үзеннән түбән булган дәүләтләрне кимсетмәсме? Ул, үзенең көче белән масаеп, үзеннән түбән булган милләтләрне сытып юкка чыгармасмы? Менә бу Аллаһының зур сынавы. Һәрбер дәүләтнең, һәрбер милләтнең аның яшәргә хакы бар. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә диде? Без сезләрне төрле кабиләләр, мы создали вас племенами и народами, ди. Бөтенегез бер милләт, бер халык булырга тиеш димәде. Бөтен кеше американец була алмый. Бөтен кеше рус та була алмый, бөтен кеше татар да була алмый. Бөтен кеше гарәп тә була алмый һәм булырга тиеш тә түгел. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә милләтебезне биргән, телебезне биргән, горефебезне биргән. Шуңа күрә син үзеңнең милләтең, дәүләтең белән масаеп, тәкәбберләнеп, башкаларны кимсетергә, рәнҗетергә тиеш түгел. Аллаһы Тәгалә безне менә шушы кыйссадан безгә шушындый зур кисәтү ясады. Нәрсә диде Аллаһы Тәгалә? Без бу кыйссадан аңлыйбыз шуны, ничек кенә син бөек булып тоелсаң да, син үзеңнән түбәннәргә золымлык кылма беркайчан да. Әгәр дә аның армиясе, аның танклары, аның сиңа, синең танкларыңа каршы очкан ташлары сине көлдерсә дә, бу милләт синең өчен мескен булып тоелса да, бел, Аллаһ Тәгалә әйтә, ул милләтнең артында мин торам, ди. Ул милләтнең артында ничек ятим, Аллаһ Тәгалә ничә аятта, егермедән артык аятта Аллаһ Тәгалә әйтте, смотрите, диде, ятимнең малына кулыгызны сузмагыз, диде. Ятимне рәнҗетә күрмә. Ни өчен? Атасы булса килеп маңгаема бирер иде берне. Атасы юк аның. Шуңа күрә ул ятим. Ләкин Аллаһ нәрсә диде? Ул ятимнең артында мин торам, диде. Со мной будешь иметь дело, диде. Ятимгә рәнҗетсәң, диде. Менә шуңа күрә милләтләр, дәүләтләр кайберләре синекеннән зәгыйфь булып тоелсалар да, аларның артында Аллаһ тора. Һәм аларны Аллаһ яклый, Аллаһ саклый. Беркемнең дә хакы юк. Ул башка милләт булган өчен, гарәп булган өчен, палестинец булган өчен аның яшәү кыйммәте, гомере синекеннән арзан булырга тиеш түгел. Шуңа күрә, җәмәгать, ил белән, дәүләт белән кайвакыт бер балага операциягә акча җыябыз, кайгырабыз, борчылабыз. Менә операция булган, телевизорлардан күрсәтәбез. 6000 баланы илтеп салдык таш ком астына. 6000 бала, әле аның тагын ничә меңе юк, билгесез дә. Менә шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһның зур кисәтүе, менә ике патша күреште. Әгәр дә шунда Сөләйман кечкенә патшаның сүзен ишетмичә, золымлык кылып, аны сытып киткән булса, Аллаһ та аны сыта иде. Менә шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһы Тәгалә золымлыкны үзенә беренче харам кылды һәм безгә дә харам кылды. Беркемгә золымлык кылырга, ул иманлымы, ул имансызмы? Минем күршем кяфер дип, аңа барып малын алырга ярыймы? Аны барып рәнҗетергә ярыймы? Юк. Аллаһ Тәгалә безгә золымлык, гаделсезлекне, несправедливостьны харам кылды. Һәм сөекле пәйгамбәребез, әгәр дә каядыр бер сахабәне дәгъват белән, ислам белән җибәрсә, кисәтә иде. Иттакый дәгъватәл мәзлум. Рәнҗетелгән кешенең догасыннан саклан, дип әйтә. Ни өчен? Кемнедер рәнҗетеп, ул сиңа дога кылса, аның догасы кабул була. Шуңа күрә Раббым Аллаһ, Раббым Аллаһ безгә Аллаһы Тәгаләнең шушы биргән гомеребезне Аллаһның җирендә гадел тормыш итәргә Раббым насыйп итсен. Аллаһы Тәгалә залимнәрне үзе туктатсын. Мәзлумнарга Аллаһ үзе ярдәм, үзе җиңеллекләр бирсен. Һәм шушы Коръәндә булган һәрбер кыйссадан гыйбрәт алып, Аллаһы Тәгалә безгә Ул разый булган хәерле тормышта яшәргә насыйп итсен. Бәрәкаллаһу.